Азатлык радиосы сөйли. Dünya хәлләре, агымдагы вакыйгаларга безнең аңлатмалар. Чечнядагы канлы бәрелешләр дәвам итә, хөрмәтле тыңлаучылар. 13 апрельдә Русия кораллы көчләре Бамут авылына һөҗүм иткән иде. Ләкин килгән хәбәрләргә караганда, 14 апрельдә чечен сугышчылары бу һөҗүмне кире каккан. Чечнядагы хәлләр белән Хайретдин Садык таныштыра. Исәнмесез, хөрмәтле радио тыңлаучылар. Русия хөкүмәтенең Чечня Республикасына каршы хәрби операциясе инде 5нче ай дәвам итә. Билгеле булганча, Русия хөкүмәте бу операцияне 1991 елда бәйсезлеген игълан иткән шушы республиканы үзенә буйсындыру өчен алып бара. Әмма арадан 4 айдан артык вакыт үтүенә карамастан, Русия хөкүмәте бу республикада үзенең хакимиятен тулысынча урнаштыра алмады. Анда Русия кораллы көчләре белән бәйсезлек яклы чечен сугышчылары арасында әле һаман да каты бәрелешләр бара. Бу бәрелешләрнең соңгысы 13-14 апрельдә Чечняның Бамут авылында булды. 13 апрельдә Русия солдатлары бу авылга авыр кораллар, очкычлар һәм боралаклар белән һөҗүм иттеләр. Әмма килгән хәбәрләргә караганда, 14 апрельдә чечен сугышчылары бу һөҗүмне кире какканнар. Бу хакта шул ук көнне Русия телевидениесе һәм Интерфакс агентлыгы хәбәр итте. Русия телевидениесе хәбәрчесенең белдерүенә күрә, 14 апрельдә Русия солдатлары белән чечен сугышчылары арасында Бамут авылында булган һәм 2 сәгатькә сузылган каты бәрелешләрдә Русия армиясенең иң кимендә 4 солдаты һәлак булган. Уннан артык солдаты да яраланган. Әмма Интерфакс агентлыгы чечен сугышчыларына таянып биргән хәбәрендә бу бәрелешләрдә Русияның 30 солдаты һәлак булган дип белдерде. Чечен сугышчылары исә бу бәрелешләрдә үзләренең 4 кешесен югалтканнар. Чечен сугышчылары Интерфакс агентлыгына без бу бәрелешләрдә Русия армиясенең бер очкышы белән 2 буралагын атып төшердек дип тә әйткәннәр. Русияның Чечнядагы хәрби командалыгы бу хәбәрне расламаган. Әмма ул 14 апрельдә булган каты бәрелешләрдән соң Русия кораллы көчләренең Бамут авылыннан кире чигенгәнлекләрен раслаган. Командалыкның белдерүенчә, фронттагы урыс командирлары бу карарны солдатларны һәм тыныч халыкны саклау өчен кабул иткәннәр. Әмма бу сүзләргә бигрәк тә тыныч халыкны саклау сүзенә бик үк ышанасы килми. Чөнки Көнбатыш журналистлары, Русия депутатлары һәм кеше хукуклары активистлары белдерүенчә, үткән атна азагында Бамуттан ерак булмаган Самашки авылын яулап алган Русия кораллы көчләре анда тыныч халыкка каршы бик күп явызлыклар эшләгәннәр. Кайбер хәбәрләргә караганда, алар бу авылда 300 кешене үтергәннәр, өйләргә ут төркәннәр, авылның ир кешеләрен кыйнап алып киткәннәр. Бу авыл халкыннан Элса Ахмедова исемле бер хатын Reuters агентлыгының хәбәрчесенә буларны әйткән. Русия солдатлары безнең авылга 9 апрельдә иртә белән басып керделәр. Аннары минем өем һәм янәшәдәге бер барак яна башлады. Ул баракта 5 кеше яшәренә иде. Солдатлар башта әниемне тышка чыгарып аттылар. Аннары энемне өстенә бензин сибеп яндырдылар. Самашки авылы халкыннан Элса Ахмедова Reuters агентлыгы хәбәрчесенә әнә шуларны әйткән. Associated Press агентлыгының бер хәбәрчесе исә 15 апрельдә биргән хәбәрендә Самашки авылында һәлак булган кешеләрнең күбесе күмелгән булса да, авыл тирәсендә әле һаман да кайбер мәетләр ята дип белдерде. Бу хәбәрченең авыл халкына таянып белдерүенчә, Русия солдатлары Самашкида кайбер мәетләрне ут чыгаручы машиналар белән яндырып та куйганнар. Әмма Русия җитәкчеләре Русия солдатларының Самашкида ярамаган гамәлләр эшләгәнлеген кире кактылар. Русияның кеше хукуклары комиссары Сергей Ковалевның белдерүенчә, Русия җитәкчеләре Чечня сугышын 9 майдан элек бетерергә телиләр.
Мұны Русия саклану министрі Грачов көптен түгел ясаган белдерүендә ачык рәвештә бәян итте. Билгеле булганча, 9 майда Мәскәүдә Наци Германиясы өстеннән җиңүенең 50-нче еллыгы уңае белән тантаналар үткәреләчәк. Бу тантаналарга Америка президенты Билл Клинтон һәм кайбер Көнбатыш Европа илләренең җитәкчеләре дә килергә җыена. Әгәр дә Чечнядагы сугыш 9 майга кадәр бетмәсә, Русия җитәкчеләренең бу җитәкчеләр алдында кыен хәлдә калуы мөмкин. Аларның бу сугыш сәбәпле Русия хөкүмәтен гаепләп чыгулары ихтимал. Ковалевның сүзләренчә, менә шуны күздә тотып, бу көннәрдә Русия кораллы көчләре Чечнядагы активлыкларын тизләткәннәр. Һәр хәлдә дә алар 9 майга кадәр бу сугышны җиңү белән тәмамларга телиләр. Әмма Ковалевның сүзләренчә, бу сугыш якын киләчәктә бетмәячәк. Русия кораллы көчләре моннан якынча бер ай элек Чечняның баш каласы Грознийны яулап алдылар. Әмма анда да әлегә хәтле тулы тынычлык урнашмаган. Анда төннәрне чечен сугышчылары белән Русия кораллы көчләре арасында атышулар булгалы икән. Бу хакта 14 апрельдә France Press агентлыгының хәбәрчесе белдерде. Чечнядагы хәлләр турында Хәйретдин Садык сөйләде.